Хәерле иртә! Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, туры эфир студиясендә Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Сак булыгыз, кош гриппы. Республиканың кайбер районнарында авыру очраклары теркәлгән. Иң яхшы һөнәр осталары кемнәр? Агросәнәгать комплексы алдынгыларының конкурсы башланды. Дин галимнәре фикер алыша. Бүген Болгарда Россия мөселманнарының дини мирасы халыкара форумы ачыла. Сак булыгыз, кош гриппы. Республиканың Мөслим һәм Чүпрәле районнарында кош гриппы диагнозы расланды. Элегрәк бу йогышлы авыру Буа районында ачыкланган иде. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, Россельхознадзор һәм Баш ветеринария идарәсе кош гриппы таралуга юл куймау буенча республика штабы утырышын уздырды. Тулырак, алдагы язмада. Йогышлы чир таралуның төп сәбәбе, башка төбәкләрдән фермерлар тарафыннан ветеринария документлары булмаган кош-корт кайтару, шулай ук кошларның кыргый су кошлары яши торган табигый сулыкка керүләре. Йогышны бетерү буенча чаралар комплексы үткәрелә, чирле кошлар юк ителә. Буа районындагы крестьян-фермер хуҗалыгында 920 баш каз һәм 117 баш үрдәк бетерелде. Бу чир республикага таралмасын өчен нәрсәләр эшләргә кирәк диеп сораганда, мин әйтер идем, безнең бит инде бар птицеводческий предприятиеләр дип әйтәбез, алар ябык режимда эшләргә тиешләр. Бигрәк тә безнең инде әйтергә кирәк, слабый, слабое место, урысча әйткәндә, ул безнең КФХлар һәм шәхси хуҗалыклар. Аларга шулай ук кышны ябып асрарга тырышырга кирәк, чөнки әгәр кыргый кошлар аларның кошлары янына утырсалар, Бу чир кош гриппын эләктерәчәкләр. Татарстанда 18 миллионнан артык кош-корт исәпләнә. Шәхси ярдәмче хуҗалык тотучылар, кошчылык предприятиеләре җитәкчеләре аеруча уяу булырга тиеш. Вирус биналарда, кошчылык фабрикаларында, ишегалларында, тере кош базарларында, башка объектларда продуктлар, ит, йомырка, кош мамыгы, каурый, азык, су, кош тизәге, эш кораллары, шулай ук транспорт чаралары һәм хезмәт күрсәтүче персонал аша да таралырга мөмкин. Бу чирне йәртүче әйберләр безнең ул су аша да, туфрак аша да, кошларга ашата торган ризыгы аша да бу чир тарала. Бу хәзер әйтеп киткән районнардагы бу КФХдагы кошлар үтереләчәк. Ул закон нигезендә шулай эшләнә. Республика Авыл хуҗалыгы министрлыгы, Баш ветеринария идарәсе бу мәсьәләне урыннарда аерым контрольгә алырга кушты. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җәббаров җитди үтәлергә тиешле профилактик чараларны бәян итте. Фанис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары. Татарстан Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы агросәнәгать комплексының иң яхшы белгече конкурсына гаризалар кабул итә. Иң яхшы 100 хезмәткәр 100 мең сум алачак. Конкурс авылда квалификацияле хезмәткәрләрнең статусын һәм абруен күтәрүгә юнәлдерелгән. Бәйге берничә номинация буенча үткәрелә, иң яхшы икътисадчы, хисапчы, инженер, зоотехник, селекция-нәсел хезмәте җитәкчесе, Ветеринария табибы, агроном, кадрлар хезмәткәре. Конкурста катнашу өчен гаризаларны 21 ноябрьгә кадәр тапшырырга кирәк. Тулырак мәгълүматны экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча да алырга мөмкин. Бүген Болгар ислам академиясендә Россия мөселманнарының дини мирасы икенче халыкара форумы ачыла. Әлеге форумның максаты традицион ислам рухи кыйммәтләрен саклау, илебездә ислам динен һәм ислам белемен үстерү, хәзерге Россия шартларында мәдәни цивилизацияле һәм дини ара диалогны ныгытуда фәнни-эксперт җәмәгатьчелегенең, дин әһелләренең көчләрен берләштерү. Форум 30 октябрьгә кадәр берничә юнәлештә эшләячәк, чаралар рус, инглиз, гарәп, татар телләрендә уза. Форумга галим, дин, ислам белгечләре, теологлар, тарихчылар, фәнни һәм мәгариф оешма вәкилләре, югары уку йорты мөгаллимнәре һәм студентлары чакырыла. Форумда офлайн һәм онлайн режимда катнашып була. Ә Актаныш районы авыллары мәчетләренең 34 имамына шәһадәтнамәләр тапшырылды. Әлеге шатлыклы вакыйга Рабигуль-әүвәл аеның бишенче көненә туры килде. Тулырак, киләсе язмада. Мәхәллә имамнары, авыл халкының рухи таянычы. Гаиләдә бала туса да, яшь парлар кавышса да, якыннары вафат булса да, олысы-кечесе имамга мөрәҗәгать итә. Ләкин авыл имамы һәрьяктан үрнәк. Аның бакчасы да, аның йорты да, аның торышы-хәяте дә, аның өченендә булган гаиләсе дә, балалары да, оныклары да бөтен кешенең күз алдында. Бөтен кеше тикшерә, бөтен кеше сөйләргә мөмкин, бөтен кеше бармак белән төртергә мөмкин. Вәләкин, әлхәмдүлилләһ, Расүлебез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең юлын алган хәзрәтләребез Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә разый булсын. Чыннан да, авылларда иң күркәм Холыклы, иң хөрмәтле, мөхтәрәм затлар. Мин моны бер арттырусыз әйтәм. Үзем авыл башлыгы булып эшләгәннән дә хәзрәтләрнең авылда нинди хөрмәтле кешеләр икәнен. Имамнар җыелышы Актаныш районы имам-мөхтәсибе Руслан хәзрәт Мортазинның Коръән укуы белән башланып китте. Актаныш районында 54 мәхәллә эшли, шуларның 44-е рәсми теркәлгән. Диния нәзарәте ярдәме белән калганнары да рәсмиләштерелә. Руслан хәзрәт Нәзарәтнең быелгы катлаулы чорда ярдәме зур булуын билгеләп үтте. Безнең бүгенге көндә Аллаһның рәхмәте белән инде 54 мәчетебез бар һәм инде аның бүгенге көндә инде 44 е теркәлгән, әле безнең тагын теркәп бетерәсе, кечкенә генә авылда инде мәчетләребезне инде теркәп бетерәсе бар һәм инде бүген менә безнең Бүгенге көндә 34 имамыбыз катнаша. Рамазан аенда волонтерлар ярдәмендә мохтаҗларга ифтар ашлары әзерләп таратылды. Җәен Аллаһ йортларында намазлар укылды. Балалар өчен дини лагерьлар эшләде. Хәзер исә саклану чаралары янә көчәйтелде. Көньяк төбәге казые Аксубай районы мөхтәсибе Равил хәзрәт Зөфәров имамнарга уңышлар теләп, шәһадәтнамәләр, Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллинның бүләге, Коръән китабын тапшырды. Руслан хәзрәт Мортазин да җирлектә фидакарь хезмәт куйган аксакалларга Рәхмәт хаты әзерләгән иде. Иң олы бүләкнең берсе, Татарстан Диния нәзарәтенең Бердәмлек медаленә районның имам-мөхтәсибе Руслан хәзрәт Мортазин үзе лаек булды. Милләтара һәм дин-ара дуслыкны ныгытудагы хезмәте өчен шушы ук медаль белән Ләис хәзрәт Галләмов та бүләкләнде. Фәнис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге. Мамадыш районында провизор госпитале ачылды. Ул район үзәк хастаханәсенең йогышлы авырулар бүлеге базасында урнашкан һәм 20 урынга исәпләнгән. Биредә инфекцияләр белән авыручыларга үз вакытында диагностика ясалачак һәм медицина ярдәмен күрсәтәчәкләр. Провизор госпиталеннән безнең репортаж. Мамадыш район үзәк хастаханәсенең баш табибы Дамир Хаҗиев сүзләренчә, бүгенге көндә төбәктә коронавирус инфекциясе таралу белән бәйле вазгыять бөтенләй куркынычлы түгел. Көн саен уртача бер-ике пневмония очрагы искәртелә. Бер ай элек тә шушындый ук саннар иде, ди баш табиб. Әмма салкыннар башлану белән сезонлы авырулар, грипп һәм ОРВИ белән чирләүчеләр саны арткан. Провизор госпитале пациентларга үз вакытында дөрес диагноз куерга һәм тиешле дәвалау ысулы билгеләргә ярдәм итә. Бүгенге көндә бара безнең килеп кушылды шушы сезон өчен булган Чыга торган ОРВИ дип әйтәбез инде, острый респираторный вирусный инфекцияләр вакыты. Менә шул килеп чыкканга да безгә бүгенге көндә көйсезрәк, бөтен кешеләр дә инде хәзер температура итә башлауга сразу куркалар коронавирусный инфекция дип. Һәм инде безгә дә менә бүгенге көндә аны отдифференцировать итер өчен кешеләрне Инде больницаның, отделениенең якын булуы тоже кешеләр файдасына гына уйный. Кешеләрне бүгенге көндә башка рай, нигә шәһәр больницаларына салырга авыррак, Чаллыда, Елабугада. Үзебездә булгач инде доступность все-таки барыбер рядом, якын. Һәм бүгенге көндә инде шуңа күрә дә без инде Кешеләрнең состояниесенә карап, бүгенге көндә анализларын алып, дальше уже определяться итәбез, стационарный лечение алып барыргамы аларга или амбулаторный лечениеме. Вируслы авыруларның катлаулы очраклары да искәртелә. Андый авыруларны Чаллы шәһәренең йогышлы авырулар хастаханәсенә җибәрәләр. Но бүгенге көндә инде безнең лечение Чаллыда да, Елабугада да, Казанда да, бездә дә шул ук бер методический рекомендацияләр, алар инде үзгәртелеп киленде моңынчага хәтле. Һәм инде шуңа күрә бер төрле методика белән лечить итәбез. Ә авыр ниләргә, больнойлар өчен инде безнең бар консилиум, анда уже профессорлар подключаться итә, видео режимда без алар белән консультироваться итеп, лечениене корректировать итеп, и кирәк вакытта безнең Чаллыга переводить итеп инфекционный больницага без аларга закреплен. Алар белән бергә эшлибез, берлектә эшлибез. Һәм инде кешеләргә әйтәсе килә, если авырта башлаган очракта, менә инде әйткәнчә, сезонный безнең вирусный инфекция дә бара, коронавирус та бара, беренче көннән үк врачларга обращаться итсеннәр иде дип. Бик күп случайлар безнең киләләр, берәр атна антибиотик эчәләр, аннан соң икенчесен менять итәләр. Бу схемалар берсе дә дөрес түгел, берсе дә эшли торган схемалар түгел. Шуңа күрә инде монда именно Иң простой препаратлардан ул гриппферон, арбидолдан башлап, дальше уже дәвам итәргә кирәк именно врачларның рекомендациясе белән бу лечениеләрне. Баш табиб әйтүенчә, тән температурасы күтәрелүе бу әле коронавирус белән авырыйм дигән сүз түгел. Шуңа да кемдер тәкъдим итә дип, антибиотиклар эчәргә ашыкмаска, ә беренче чиратта участок табибына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бүгенге көндә Мамадыштагы провизор госпиталендә тугыз авыру дәвалана. Чулпан Әмири, Мамадыш районы. Беренче декабрьдә физик затларның милек салымнарын түләү вакыты җитә. Беренче декабрьгә кадәр транспорт салымы, физик затлар милкенә салым һәм җир салымы да түләнеп бетергә тиеш. Бүгенге көндә салым түләүченең шәхси кабинетында Россия Федераль салым хезмәте сайтында теркәлгәннәрнең барысы да милек салымнарын түләү кирәклеге турында хәбәрнамә алды. Калганнарына почта аша хәбәр ителде. Чаллының Кама төзелеш көллияте остаханәләргә җиһазлар сатып алу өчен федераль грант откан. Ә республикада барлыгы 6 көллияткә техник яңартуга 37 миллион сум акча бирелгән. Әлеге грант Мәгариф илкүләм проектының Яшь профессионаллар федераль проекты буенча гамәлгә ашырыла. Ул WorldSkills һөнәри компетенцияләр чемпионаты белән дә тыгыз бәйләнгән. Хәзер көллият остаханәләре югары дәрәҗәдәге ярышларны да уздыра ала. Студентлар виртуаль чынбарлыкта җылылык белән тәэмин итү системасын идарә итә ала, агымның юнәлешен алыштыра, батареяларның нәрсәдән ясалганын күрә, виртуаль йортта температураны күзәтә. Боларның барысы да хәзер күп фатирлы йортны эксплуатацияләү һәм хезмәт күрсәтү остаханәсендә бар. Все возможные проблемы мы Мөмкин можем булган барлык смоделировать проблемаларны без через программа программы аша модельләштерә, и теләсә уже нинди не объектны ходить җылыта по алабыз. морозам. Биредә кайнар һәм салкын су белән тәэмин итү системасы да тәкъдим ителгән. Ике катлы йорт мисалында барысы да чын режимда эшли, ә су торбаларда циркуляцияләнә. Ә температураны үлчәү өчен яңа приборларны студентлар практик дәресләрдә кулланалар инде. Мы сейчас можем обучать детей, обучать наших студентов. Без хәзер студентларга җылыту, су белән тәэмин итү һәм канализация системасын өйрәнү, шулай ук аның бөтен системасының да ничек эшләвен күрсәтә алабыз. Геодезия остаханәсендәге яңа үлчәү җиһазлары проект төзергә һәм мәгълүматларны флешка аша кертергә мөмкинлек бирә. Шундый җиһазлар шәһәрнең барлык төзелеш компанияләрендә дә юк. Геодезистлар 2022 елдан башлап WorldSkills нормативлары буенча мәҗбүри имтихан тапшырачак. Күргәнегезчә, монда лазер юнәлешләре бар. Без аны 500 метрга кадәр күрә алабыз. Буяу һәм декоратив эшләр остаханәсе дә үзгәргән. Элегрәк бу төр эшләр буенча студентлар практик дәресләргә төзелешкә йөргән. Хәзер осталыкларын янәшәдә генә үстерү мөмкинлеге бар. Яңа җиһазлар куелган. Шулай ук столяр һәм балта эше буенча остаханәләрдә җиһазлар тулысынча яңартылган. Хәзер остаханәләрнең һәрберсе WorldSkills ярышларын уздыру мәйданчыгы була ала. Өстәвенә, бу яңалыктан студентлар гына файдаланмый. В прошлом году если Узган ел без 305 студент әзерләдек. Шулай ук 1592 өлкән яшьтәге кеше квалификация күтәрү курсларын узды, белемнәрен арттырды. Бүгенге көндә көллияттә өстәмә белем һәм һөнәри белем бирү буенча 35 тән артык программа эшли. Идел Кыямов, Илнар Мостафин, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Бүгеннән, 26 октябрьдән Татарстанда җиләк-җимеш, яшелчә продукциясе яраклылык сроклары буенча кайнар линия телефоны эшли башлый. Барлык кызыксындырган сораулар буенча бүген иртәнге сәгать уннан кичке дүрткә кадәр экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча шалтыратырга мөмкин. Кайнар линия 9 ноябрьгә кадәр эшләячәк. Исегезгә төшерәбез, кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтендә бердәм консультация үзәге дә эшли, аның телефон номеры шулай ук экранда күрсәтелгән. Эфирда Татарстан яңалыклары, без туры эфирда эшлибез. Чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Саба районындагы Аргамак картодромында роллерлы чаңгыларда узышу буенча республика ярышлары үтте. Ул ТАССРның 100, Саба районының 90 еллыгына багышланды. Ярышта кем җиңүче булды? Алдагы язмада. Саулык иң зур байлык, ди халык. Чыннан да, сәламәтлек, кеше бәхетенең нигезе. Исәнлек булганда гына кеше үзенең теләк-омтылышларына ирешә, тирә-якны танып белә, хезмәттән, уеннан, физик күнегүләрдән ямь таба. Роллерлы чаңгыларда узышу буенча ярышлар да сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау һәм көчле спортчыларны эзләп табу максатыннан оештырылган иде. Приехали к вам в гости впервые, поскольку у вас праздничный старт такой, много, так сказать, тренировались. Без монда әле беренче тапкыр гына, күп күнегүләр уздырдык. Балаларның бу ярышларда күптән катнашасылары килә иде. Җиңүгә йөз тотабыз. Моңа кадәр Алабугада һәм Казанда үткән ярышларда чыгыш ясадык. Уңышлы гына булды. Җиңү яулау өчен безнең мөмкинлекләр җитәрлек. Ярышта Кукмара, Балтач кебек тирә-күрше районнардан кала, Әлки, Түбән Кама, Яшел Үзәннән барлыгы 200 дән артык кеше катнашты. Мәркәзебез Казан спортчыларының да өметләре зурдан. Чаңгы белән биш, дүрт ел йөрим. Казан шәһәреннән, 182 нче мәктәптән сигезенче А классында укыйм. Монда Сабага килдем, урыннар алырга. Ярышларга старт бирелде. Беренче булып йөгерү юлына 2009 нчы елда туган 11 кыз китте. Көннең салкын булуына карамастан, кәефләре яхшы, җиңүгә омтылышлары зур. Һәм менә беренче җиңүче билгеле. Ул, Яшел Үзәннең ундүртенче мәктәп укучысы Ксения Каюмова. Трасса, конечно, мокрая, но настроение очень хорошее. Соңгы елларда популярлашып киткән бу спорт төрен үз итүчеләр бездә дә шактый икән. Райондашларыбыз 15 призлы урынга лаек булды. Башкалабызның Мәрҗани мәчетендә мәрҗәнгә тин шәхесләребезне искә алып, Коръән мәҗлесе үткәрү күркәм гадәткә әверелде. Шушы көннәрдә иман йортында Хәмдүнә Тимергалиева рухына дога кылынды. Коръән ашында мәрхүмәнең туганнары, иҗатташлары, мәдәният һәм сәнгать әһелләре катнашты. Хәмдүнә ханымның рухын рухын шат әйләп, авыр туфрагын җиңел кылып, разый, бәхил булып ятуын насыйп әйләсә иде. Мәрҗани мәчетендә Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиеваның вафатына 40 көн тулуга багышланган искә алу кичәсе узды. Татар дәүләт филармониясе тарафыннан оештырылган әлеге мәҗлесне Фердинанд Сәлахов алып барды. Җырчының якын туганнары, иҗатташ дуслары истәлекләре белән уртаклашты. Яхшы гадәт кереп бара безнең филармония өлкәсендә. Менә олпат артистларыбыз, безнең арадан киткән олпат артистларыбызны шушы Мәрҗани мәчетенә җыйнаулашып, күп артистларны чакырып, шушындый чаралар үткәрәбез, Аллага шөкер. Кадыйм Нуруллин әйтүенчә, әлеге чараларны үткәрүдә матди яктан дәүләт ярдәме дә зур. Башкача мөмкин дә түгел. Хәмдүнә Тимергалиева гомере буе халкым дип яшәде. Ул әле дә безнең арада кебек, дип искә ала аны сәхнәдәш дуслары. Һәрвакыт тере сымак. Мин көн дә эшкә йөрим, Салазак МЦ буйлап. Барганда дога укыйм, кайтканда доганы укыйм, нигә карап. Аннары бүген дә иртән кайттым, Салазак Догаларны укып, Хәмдүнә апаны искә төшереп, искә алмаган көн юк. Бертуган абыйсы Фәнәвел Тимергалиевның да сеңлесен искә алу мәҗлесендә күңеле нечкәрде. Аны тугры сүзле, гадел кеше булуын, дөнья малына кызыгып яшәмәвен, башкаларга, туганнарга, хәтта таш белән атучыларга да аш белән җавап кайтаруын сөйләде. Ул чын авыл кызы, табигать кызы ул. Менә җырлайдыр ул. Менә бер туры сүзле булды ул. Без аның белән сердәш тә идек, бер-беребезгә тәнкыйтьче дә идек. Менә шушылай туганкай. Ул минем өчен зур югалту. Тамашачысы да аны юксына. Хәмдүнә Тимергалиева гомеренең соңгы көннәренә кадәр үз концертларында фонограмма кулланмаган җырчыларның берсе. Кеше язмышы кошларныкына охшаш. Ләкин күкне иңләргә ике канат кирәк шул. Сәхнә аны биеклеккә дә күтәрде, сәхнә аны нахакка рәнҗетүгә дә сәбәп булды. Ләкин сәхнәсез, җырсыз яши алмый иде шул Хәмдүнә Тимергалиева. Баянчы Фәрит Хатыйповны Хәмдүнә концертларында мине сәхнәгә алып чыккан беренче гармунчым дип таныштыра торган була. Башкортстанда бик әйбәт яшь җырчы кыз бар икән дип ишеттем дә, Габдулхак Илалович Шагиев безнең эстрада бүлегенең мөдире иде ул вакытта. Марат Абдрахманович Тазетдинов филармония директоры, шуларга кереп, шул турыда сөйләштем мин. Ярар, сине бик хөрмәт итәбез сине, ди. Шуның өчен генә чакырып кайтарырбыз дип телеграм бирдем мин. Хәмдүнә икенче көнне үк филармониягә килде. Кабул иттеләр бик матур. Ошаттылар Хәмдүнәне. Худсовет. Илһам абыйлар утырадыр инде, Венер Шәриповлар бит, Советта Фасыл Әхмәтовлар, композитор. Шуннан соң без гастрольгә чыгып киттек инде. Ә тора-бара Хәмдүнә Тимергалиева репертуары Фәрит Хатыйпов җырлары белән дә тулылана. Ярты гасыр гомерен сәхнәгә багышлаган җырчының Татар дәүләт филармониясе бакчасында үзе утыртып калдырган чыршысы үсеп килә. Юбилее уңаеннан студиябезгә дә чакырган идек. Әле яхшы үземне хис итәм. Яңа репертуарлар, яңа костюмнар әле эшләргә исәбем бар. Хыялларын чынга ашырып бетерә алмыйча арабыздан китсә дә, Хәмдүнә Тимергалиевага хас моң, аңа гына хас җырлар халык күңелендә мәңгелек. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Ә мин, Чулпан Әмири, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау-сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Ә иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.